Бүген Уфа урымнарын гызгәндә күңелемне кинәт кенә моңсу сагыш басты. Ул хәтер тартмамның сабыйлык сәхифәсеннән чыгып, үзен вакыт-вакыт хәтерләтеп торган вулкан кебек ургылып, бөтен рухымны яулады. Үсмер чагым иде. Бакчабызның аулак бер җирендә әнкәйнең үксеп, әрнеп елаганын күрдем. Әнкәй озын сары кирфекле улының карашын тоеп алуга күз яшьләрен бик тиз яшерде. Әнә шул вакыйганы хәтерләдем дә. Бәгыремә үткәннәрнең хәтер җилләре үтеп керде. Йөрәгемә бер ук кадалды. Синең язмыш адам акылы сыйдыра алмаслык авыр булды шул әнкәй. Гомерем буе исем китеп уйланам менә. Күз яшьләрен түкмәгән көнең гомумән дә булды микән? Юктыр. Ул йөрәгемне пара-пара үзгәләүче, җаннарымны телгеләүче, шел-пәрәмә китерүче сәбәпләрне мин хәзер генә аңлый төштем. Елама әле, әнкәй, елама әле. Синең өчен әйдә, үзем елыйм. Күз яшеңне бәгыремә алыйм, тик бер көнгә генә күсең булыйм. Барыбер дә җанны җилкендерә сөенечтән генә еласаң да, күзләреңдә моңсу нурлар яна, гел яхшы уй гына уйласаң да. Ник болытлап тора күңел күгең? Тормышларың тоташ кояш кына, балаларың барда иплеләсә, күңелләрең тагын кая ашкына. Елам әле, әнкәй, булай да бит күз яшь белән тулган дөньялары, күз төбеңдә тозлы яңгырмы ул, әллә инде бозлы дөнья кары? Сагыш булса, шушы сагышыңның тамчысына кадәр алыр идем. Сулышымны өреп, җан түренә инҗе итеп төреп салыр идем. Елам әле, әнкәй, елам әле. Синең өчен әйдә, үзем елыйм. Күз яшеңне бәгыремә алыйм, тик бер көнгә генә күзең булыйм. Әнкәйем күзләре, кызартмам йөзләрен, онытмам алтындай сүзләрен. Яшьләнә күрмәсен, кайгылар белмәсен, әнкәемнең нурлы күзләре. Düşlerde tük күрәм, әнкәемнең нурлы күзләрен. Күрергә телмерәм, төшләрдә тик күрәм, әнкәемнең нурлы күзләрен.
әнкәйем күзләре, ышкынлы үзләре, йөрәктә акыллы сүзләре. Дөньяга нур чәчә, әнкәемнең яшә, кояш кебек синең күзләрең. Күрергә тилберәм, төшләрдә тик күрәм, әнкәемнең нурлы күзләрен. Күрергә тилберәм, төшләрдә тик күрәм, әнкәемнең нурлы күзләрен. Әнкәемнең нурлы күзләрен. Әнкәемнең нурлы күзләрен. Газиз кардәш, бу әсәрне тыңлагач, тирән тын алырсың. Рухың вә калбың хозурга кавышыр. Күзләрең дөнья хакыйкатен күреп, колакларың хакыйкатьнең асыл авасын ишетер. Әнкәй, ул үзенә генә хас дөньясы белән безнең барыбыз өчен дә кадерле булган якты йолдыз кебек бер барлыктыр. Өебездә һәр нәрсә әнкәй тарафында әйләнер һәм аңа юнәлер. Әнкәйләр дөньяда ахирәт әсәреннән булган барлыклардыр. Моны аңлар өчен әнкәйләрнең гомер дәвамында ниләр чәчеп, ниләр җыюына, ниләр күреп, ниләр кичергәненә күз сирпеп карау да җитә. Йөзләре җәннәттәге хурияләрнең йөзе кадәр якты, карашлары фәрештәләрнеке кадәр саф, тойгылары руханиларныкы кадәр пактыр. Аларның булмышы түтәлдәге гөлләр кебек сөйкемле, шул кадәр якын, шул кадәр таныштыр ки, күрә белгән кеше аларда җисемнәреннән ашкан тойгы һәм шәфкатьле рухларында кеше хыялларыннан өстен сихри сер барлыгын фикерләр. Без әле дә төннәрен һәм көндезләрен аларның мөхитендә иминлек һәм тынычлык хозурын тоябыз. Үзебезне күкләрнең мәрхәмәтендә, шигърияттән ташкындай ташып аккан хисләр дөньясында, офыктагы мең-мең фәрештәләр белән уратылып алынгандай хис итәбез. Ничә тапкыр алар төннәр буена күзләрен тутырып, яратылышның нигезен тәшкил иткән рух һәм мәгънә сахибы булган сабыйның йоклаган җиренә баккандыр. Без исә уянгач, назланып, беленмәгән, аңлашылмаган, ләкин әнкәйләргә генә хас булган илаһи көчкә тартылып, аларның рәхмәтле кочагына ташланганбыздыр. Ничә тапкыр абынып егылып, берлеп сугылганбыз да, аларның сүнмәс өмет ялкынында кызынып, кош ояларыннан да жылырак кочагына сыенганбыздыр. Аларның бәлләр бишек җырларына канатланып, сабыйлар ишә кирелгәнбездер. Алар безне кысып кочаклаган саен, сабыйннан моның өчен бер нәрсә дә өмет итмичә, бер хакыйкать каһарманы кебек горурланган. Без дә алар хозурында һәр нәрсәгә ирешә алачагыбызга ышаныч белән ашкынабыз, талпынабыз.
әнкәйнең күңеле күкләр кадәр тирән һәм җиһанның йолдызлары кебек җем-җем иткән, язгы ташкыннар я җир асты сулары сыман төрле якка аккан мөкатдәс бер хис йомгагыдыр. Дөреслекдә ул ачы да татлы да язмышына риза булып, куаныч ва юанычларны, кайгы-хәсрәтләрне сабырлык белән кабул иткән, табигате илаһи әхлак белән уратылган бер шәфкать үрнәгедер. Мәхшәрдәге кебек исселектән муеныннан тир акса да, баласы күрсәткән авырлыклар бәгыренә үтсә дә, хәсрәтләрнең иң ачысын күтәрсә дә, аны бу михнәтләр тезләндерә алмый. Булар матда һәм мәгънәнең, җисем һәм рухның берләшкән галәмендә балаларына булган мәрхәмәтләре белән хыялдан өстен дәрәҗәдә көчле бәйләнешләргә керәләр. Бер уйласаң, алар безнең өчен нинди озын-озын сынаулар кичергән. Үтә алмаслык җайсыз киртәләргә очрасалар да, ничек кенә итеп үтмәгәннәр. Никадәр төшләр һәм уйлар белән тулышып бушанмаганнар. Нинди авыр йөкләрне аркаларында ташып, җәфалар күрмәгәннәр. Никадәр изгәләнеп авыр тынмаганнар. Кыскасы, безнең өчен иң кадерле рухи ва җисмәни кыйммәтләрен сарыф иткәннәр дә, үзләре шуның өчен кара-каршы бездән бер нәрсә дә өмет итмәгәннәр. Бергәнсең син миңа ал нурын таңның нарынын, җыйгансың син миңа бар гөлен даланың. Бергәнсең канатлар талпыныр чагымда, балалык рәхмәтен җырымда чагыла. Kadriler üstürgen mintilik jimeşen, uyanın gül bakşan aslı jil sulaşın. İndi bu jinsemde min siňa sagıymın, köňeliň nazlary özüňden tanyymın. Yollarga barabar nigine bireyim, birden bir bulegim, tuğarı yüreğim, ite kurkanaga, biza bulşuşuna, yüzüne atalgan, jırımdı koşuban. Kadriler üstürgen mintilik jimeşen, uyanın gül bakşan aslı jil sulaşın. İndi bu jinsemde min siňa sagıymın, köňeliň nazlary özüňden tanyymın. Bu jitsemde min siňa sagıymın, köňeliň nazlary özüňden tanyymın. Siňa min änkeyim altynım, siňa dip izledim dünýanyň asylyn, ay bilen goýaşly birin dip
yılada yürelip alırga jitmedi bu yıllara kadırlap üstürgen min sinek jimeşen uyanın gül bakşan asla jil sulaşın indi bu jinsemde min sina sağıyma Günelin nazları Yüzünden tanıyımı İndi bu jinsemde Min sina sağıyma Günelin nazları Yüzünden tanıyımı Günelin nazları Yüzünden tanıyımı Әйе, безне бу дөньяга аваз ярганнан алып кысып кочаклаган, назлап яраткан, иркеләп сыйпаган, кәефсез чакларыбызда юаткан, тынычландырган, ихтыяж мәшәкатьләребезне бүлешкән, үзе ашамыйча ашаткан, үзе кимичә киендергән, тән сәламәтлеге вә зиһен үткенлеге тәрбияләп, тормыш офыгына юл күрсәткән бер барлык булса, ул әнкәйдер. Без тормышыбызның мөһим бер өлешен сәмрук кош канатыннан да гүзәл, чәчәкләрнең сихри дөньясыннан да хуш исле, кош ояларыннан да ышык имен әнкәй кочагында үткәрәбез. Алар күкрәк җылысы белән безне кысып, йөрәк тибешләре аркылы безгә яшәү кыюлыгы теләп дуга кылганнар. Без сөю сәгадәт насип булган һәр кеше аларның йылмайган карашлары җылысында үзебезне мөкатдәс әдәби әсәр тыңлаган кебек хис итәбез. Әнкәй хакыйкатьнең асыл ташы, кешелек дөньясының иң тугры рөкене вә күзебезнең яктысыдыр. Без һәммәбез олуг җаваплылык белән аның каршында бөгелеп баш иябез. Әнкәйнең ялтыравык җиз чиләкләр белән су алган чишмәсе фәрештәләрнең ак күгәрченнәр булып көянтәсенә кунып очкан җәннәт бакчасы булса кирәк. Шулай булмаса, әнкәй рухының яктылыгы күзләребезне бу кадәр чагылдыра алыр идеме? Ул гына да түгел, әнкәй үзе үк караңгы күңелләребезне яктырткан илаһи бер нур чишмәседер. Әнкәй рухындагы нечкәлеге белән, шәфкать рәхимлеге белән мамык кебек йомшак, ефәк кебек юка булса, икенче яктан баласын саклап үстерү һәм тәрбияләү хосусында арыслан кебек каһармандыр. Әнкәйләрнең йомшак куллары сыйпап кына үстерәләр. Бала чакның минутлары алар янында үтәләр. Әнкәйләрнең назлы кулларын үбеп кенә яшәргә язсын. Узын гомерләре Ходаем, саулыкта гына гел үтсен. Әнкәйләрнең назлы кулларын үбеп кенә яшәргә язсын. Узын гомерләре Ходаем, саулыкта гына гел үтсен. Гомерлек көчен җыйганнар әнкәйләрнең ныклы куллары тормыш юлына бастыралар балаларын ул һәм кызларын.
kine yaşarga yazsın uzun ömürleri Xudayım sağlıktağına gelutsin Enkeylerinin nazlı kulların ubep kine yaşarga yazsın uzun ömürleri Xudayım sağlıktağına gelutsin Enkeylerinin şifa kulları bir diyuden davalıylar Salkın jiller tidermişe Durmuşta ışıklap duralar Enkeylerinin nazlı kulların ubep kine yaşarga yazsın Uzun ömürleri Xudayım sağlıktağına gelutsin Enkeylerinin nazlı kulların ubep kine yaşarga yazsın Uzun ömürleri Xudayım sağlıktağına gelutsin Uzun ömürleri Xudayım sağlıktağına gelutsin Шушы күк астында неләр бар булса, әнкәй кулы һәммәсенең өстендәдер. Вә җәннәткә илткән юлда аның аяклары эзеннән үтәр. Аллаһ китабында аңа шундый бер бөеклек вә солтанлык бирелгәндер ки, җир йөзендә хакны хак итмәгән солтаннарның солтанлыгы аның янәшәсендә башындагы коры таҗтан гына гыйбарәттер. Без һәммәбез сиңа итагать итүче балаларың. Син исә шәфкать, дөрестлек вә самимият йәтмәсе белән безне аулап әсир иткән ташсыз бер солтансың. Әгәр бу җиһанда бөтен барлыкларның үзенә күрә бер рухы, бер хәят җәүһәре бар икән, безнең хәят җәүһәребез син икән. Әнкәй, беләм, син әле дә мәңгелек йортың, җәннәт бакчалары түрендә утырып укыган дугаларың белән миңа җан тынычлыгы, йөрәгемә дәрт, калбимә куәт бирәсең. Аллаһ кыямәт таңнарында сине затыңның нуры белән яктыртсын. Мәңгелеккә кавышуың котлы булсын. Тәрәс каршындагы өянкеләр синең кебек ак шәл ябынган. Синең шәшең төсле ак җил тузгый, мин кышларда сине сагынам. Карашыңдай җылы, аяз көннәр, җилләр исә синең ягыңнан гөрләүкләр булып кайтыр идем, мин язларда сине сагынам. Бөтен дөнья бүген шау чәчәктә арынган җир хәсрәт кайгыдан шатлык төяп кайтып килер идем, мин җәйләрдә сине сагынам. Синең сагыш әллә күчкән инде, урманнарга сары кабынган, күзләремдә яшьме, яңгырмы ул? Мин күзләрдә сине сагынам. Уфыкларга карап, һәр көн сайын сине уйлыйм, сиңа табынам, бөтенләйгә тиздән кайтырмын күк. Сине, әнкәй, сине сагынам. Тамынарыбыз атқан күнне Заргу белән көтіп алушы Безнең өчен
merhametli bizning anilar. Jirge maturlıkını, ilge batırlıkını siz biresiz güzel anilar. Sizde yaşı sürülmezlik hisler, yüzünüzde şefkat nurları, sizning jırlar aşağı düşe bizge, tuğan halkı bizning mımnarı. Aniler merhametli bizning aniler. Jirge maturlıkını, ilge batırlıkını siz biresiz güzel aniler. Yaktı yıldız kebeksiz balkısız, Turmuş yollarımız bugünde İnqadrli bir kişimiz bulup saklanasız güngel türünde. Aniler merhametli bizning aniler. Jirge maturlıkını, ilge batırlıkını siz biresiz güzel aniler. Jirge maturlıkını, ilge batırlıkını siz biresiz bizning Hürmetli radyo dinləyişi yakın dostlarыбыз, әле сез Мөхәммәд Галләмнең Күңелем Солтаны исемле нәсер буенча әзерләнгән әдәби музыкаль композиция тыңладыгыз. Галимҗан Гыйльманов, Разил Вәлиев шигырьләре кулланылды. Инде музыкаль яктан Гүзәл Уразова башкаруындагы Әнкәемнең күзләре, Гөлназ Хәбирова башкаруындагы Әнием бар бит минем, Әлфис Кыямов башкаруындагы Әниемә исемле җыр, Гүзәл Деникеева башкаруындагы Әнкәйнең куллары һәм Хәйдәр Бигичев башкаруындагы Әниләр исемле җырлар бизәде.